караусылар. Исәнмесез? Сезнең белән яшь, дәрте ташып торган Матур ТВ телеканалы. Шулай ук Гөлдария Гыйззәтуллина Һәм Марсель Мусавиров. Һез бәлки уйлайсыздыр, кем без? Айдан һәм әлеге вакытта нәрсә эшләргә җыйналар икән дип. Без Матур ТВ телеканалы белән бергә өр-яңа, моңа кадәр тиңе булмаган проект башлыйбыз. Безнең халык моңлы һәм сәнгатькә, иҗатка гашыйк халык. Эстрадага гына күз һалсак, күпме талантлы артистлар бар һәм алар көннән-көн арта, югары дәрәҗәгә күтәрелә. Әлбәттә, аларга зур шәһәрдә танылыр өчен зур мөмкинчелекләр бар. Әмма ләкин республикабызда бик күп районнар, авыллар һәм анда чын мәгънәсендә күп кырлы талант ияләре яши. Уларны һезнең менән таныштырырга Матур ТВ телеканалы республикабыз буйлап сәяхәткә сыга. Безнең белән бергә булыгыз. Республикабызның табигатының гүзәллеген, уңышларын, талантларын күрерсез. Без башлыйбыз. Матур моң илендә тапшыруы сезгә кунакка килергә әзер. Һәм кайсы районга юл тотып дип безгә озак уйларга туры килмәде. Безнең турала ишетеп, иң беренчеләрдән булып Бөрьян районыннан шылтыраттылар. Һәм без озакка һуҙмайынса бисмилла итеп юлга сыктык. Бөрьян каршы ал! Без киләбез. Бөрьян гүзәл, сихри табигатьле башкорт төяге, легендаларга бай ер, ихласлыгы артылып торган кешеләр иле. Сал тарихлы Бөрьян үзенең уникаль табигать комарткалары белән дан тота. Бер түгел, ике заповедник, Бөрьяныбызның Мәккәһе булган Шүлгән мәмерйәһе, саф һыулы Агыйдел елгаһы. Райондың визит карточкаһы булган үзенчәлекле тәме һәм давалау сыйфаты буенча берниндәй аналогы булмаган Бөрьян балы үзе генә ни тора. Сулык корты, сулык балыла тик Бөрьяндә генә хакланып калган. Без Бөрьяндың табигый матурлыгына гына хокланмыйбыз. Бөрьян халкыбызның рух бишеге, хаклауга, яклауга лаек ил. Борын-борындан батырлары, олуг шәхестәре, уралдары, алдарлары, Мәсим ханы булган ил. Зур табигате, кабатланмас тарихы, мәдәни һәм табигый комартлары булган Бөрьян Рәсәйнең төрле төбәкләренең генә түгел, хатта чит ил туристларының да игътибарын үзенә тарта. Аллага шөкер, исән-сау килеп җиттек. Мондагы табигатьнең искиткеч гүзәллеге күзнең явын алып тора. Һез дә моны күрәһегездер. Ә хәзер тапшыруның төп өлешен төшерергә. Районның талантлары белән танышырга юнәләбез. Hikayeler
Hürmetli qonaqlar, izgi bürgen yerine rəhim etегез. Һезне күрүебезгә бик шатбыз. Бөрьәндең һәдәтле халкына кайнар сәлам. Assalomu alaykum. Легендаларга, кобаердарга, эпостарга бай булган бürgen yerine рәхим итегез. Шулай матур итеп каршылаганыгыз өчен зур рәхмәт. Hürmetli tamашачылар, менә күрүегезчә, безне шундый матур, күтәренке кәеф белән каршы алдылар. Бу бәйрәм безгә бик охшый. Хәзер дуслар, һездә Бөрьәндең иң матур, тарихлы, матур табигате менән, серләре менән бай булган җирләргә сәяхәткә чакырабыз. Рәхмәт. Үзегез туралы кыскаса гына һөйләп үткәрегез әле. Мин Ришат Абдуллин булам. Кыпса Гарау егете. Урман хуҗалыгында эшләйм. 30 елга якын Мәсемташ халык курайчылар ансамблендә шөгыльләнәм. Һезнең игътибарыгызга Карат йөрен, башкорт халык йөры Карат йөрен башкарып үтмәкчемен. Антала алага антала хая каратыма Yelbera date rasa yalosoma Ayam alayanı Ay karatım Yöd Batar kanısına
аяғыңды қарата ер тұтамын айда ұнатала берме алдарды Gözlerime başı korktu kanı yaş ağladım bana kandardı. Безнең Бөрьән данлыклы район. Бында һәрбер ташы, һәрбер агасы, һәрбер елгаһы үзенең тарихтарын һөйләй. Безнең Бөрьәндән барлыкка килгән Урал эпосы гына бөтен дөньяга билгеле ни тора. Мөхәррәм агай, ошо каяның да тарихы бардыр бит. Әйе, Гөлдәрия, был каяның да бик үзенчәлекле тарихы бар. Ошо тауларның артында гына Яңа Субхангол дигән, элекке исеме Янһары дигән авыл бар. Шул авылда борынгы бик бай кеше Янһары дигән бай яшәгән. Инсебикә ярлы гаиләнән булган, бик матур кыз булган. 14 яше тулгас, ошо Янһары дигән байга уны 4-леккә хатынга бирергә булганнар. Кызыкай риза булмаган һәм ошо кияүлеккә бирүдән касып, ошо тау башына килеп, үзенең зарын түгергә булган. Уны бастыра төшкәннәр. Кыугынсалар yetib килгәс, ул ошо тау башыннан Иделгә карап, упканга карап фикергән. Бастырып килүчеләр уның бер тәңкәһен генә тотып калганнар. Ошо кая шугана уның исемен йөрөтә. Инсебикә каяһы дип атала. Рәхмәт. Хәзер безне үзенең моңлы җырлары белән Рәзилә Исәнбаева куандырачак. Akseske atabalar, umilgez gülge yalar. Akseske atabalar, umilgez gülge yalar. Yaş yürek yaştıydı, gitken yıldır bile, tüygenin kiletine. Yaş yürek yaştıydı, gitken yıldır bile, tüygenin kiletine. Gelir gemin güdem, gelir gemin güdem. Gelir gem gelindi, yılmayıp gelindi, ağınının verdim gelir. Gelir gem gelindi, yılmayıp gelindi, ağınının verdim alıp gelin tutayım, andılmaz doğuşkayım. Alıp gelin tutayım, andılmaz doğuşkayım. Mühabbetin sapın, dünyalara kalsın, alıp gel akışkayım. Mühabbetin sapın, dünyalara kalsın, alıp gel akışkayım. Gelir gemin güdem, gelir gemin güdem. Gelir gem gelindi, yılmayıp gelindi,
Yürekке moy köbek yatkan köbek buldu bu jırıгыз. Рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде менә сезнең яныгызда шундый талантлы баянчы Илшат Рызбаев уйнаганда бигрәк тә онытылмаслык булды. Шулай бит? Шулай. Сезнең алдыгызда Кара чәч фольклор ансамбле. Бормаланып, ала бит ул идекәй. Ярга түгел күңелләргә, ала бит ул идекәй. Матур эшләребез бар, лә-лә-лә-лә, якты тирәгебез бар. Идерне талып бирмә, ярым йөрәгебез бар. Матур эшләребез бар, лә-лә-лә-лә, якты тирәгебез бар. Идерне талып бирмә, ярым йөрәгебез бар. İlkeye dikmişler, kuzlarında bile kuzlar, uylarında kemikler. Matır işlerimiz var, la-la-la-la-la, yaptı dilekimiz var. İdir kızı dalıp vermez, yarım yüreğimiz var. Matır işlerimiz var, la-la-la-la-la, yaptı dilekimiz var. İdir kızı dalıp vermez, yarım yüreğimiz var. Tutsunlar, tutsunlar, vay yüreğimizi. Tutsunlar, tutsunlar, basarında yerinde. Matır işlerimiz var, la-la-la-la-la, yaptı dilekimiz var. İdir kızı dalıp vermez, yarım yüreğimiz var. Matır işlerimiz var, la-la-la-la-la, yaptı dilekimiz var. İdir kızı dalıp vermez, yarım yüreğimiz var. Yarım yüreğimiz var. Yarım yüreğimiz var. Безнең өчен тагын бер куаныч. Чөнки сезнең алда яшь башкаручы Зарипова Юлия. Яшь талантларыбыз булуы әле алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда тормышыбызда халкыбызның моңы яшәячәк дигән сүз. Юлия, сиңа сүз. Arkalardan arpa urayım, tuğaydarga düşüp kunayım. Bir almanı bişke buleyim, bir almanı bişke buleyim. Bir bedüsün, bir bedüleyim. Heylegendir, ey heyleğen, işitmegen kişi bulayım.
халкының горурлыгы булган Курай музыка коралында уйнап, безне Хайдар Надыршин куандыра. Моңлы гармонда уйнаучы, җырлаучы гүзәл затларыбыз бик сирәк очрый. Менә безнең Гүзәл Сырлыбаева нәкъ шундыйларның берсе дип әйтеп булмый, чөнки ул үзе уйный да, җырлый да. Уйнады гармондарыңды, хайрат кылбылдарыңды, гармон тауыштары баса минең кайгыма. Баксалары ярдар, йөрмәсендә кыялар. Айли гөлмәр буга, кол кыянәтән бар. Barhang hıvığa, gülüm erfuğa, heyleşirdir var. Garmın oynayı beliyken hem maladis ıldarına, Allı güllü seske ulti, yürüyen yoldarına. Baksalar yardır, yürümetini de kıyınarlar. Ayli gülmer buğa, balık yeniden barığa. Barınan hıvığa, gülmer buğa, hüyleşirdir barığa. Harematur, hayılan, elle paydardan tanırman, kuşlar bulup hayran. Baksalar yardır, yürümedin de kıyılardan. Ayli gülmer buğa, kol kıyaneten barığa. Barhang hıvığa, gülmer fuğa, heyleşirdir barığa. Barhang hıvığa, gülmer fuğa, heyleşirdir barığa. Безнең күңелле сәяхәтебез дәвам итә һәм без Байназар авылына килеп җиттек. Безнең Хорузы халык фольклор ансамбле Байназар такмаклары белән каршы алды. Урылдының баштарында елбердей безнең әлем, Урылдының баштарында елбердей безнең әлем. Барлык килгән кунактарга бетер ялкынны
dünyalar kuruşayım yılhayım. Yemin turgun dünyalar kuruşayım yılhayım. Нурдәүләтов, Муса абыйым безгә үзенең моңлы башкорт халык җырын башкара.
бик күп курайшыларны ишеткән бар. Әмма ләкин менә шул тиклем моңлы итеп уйнаганнары бик сирәк. Тимур Утагылов, афарин. Менә шушы табигатьтә, шушы киң елгалар буенда шундый моң гына агыладыр инде ул. Соңгы араларда авыл урамнары уйлап җырлап йөрү бик сирәк күренә. Ә менә Байназар авылы егетләре традицияны бозмый һәм авылдашларын моңлы җырлары белән куандырып тора. Флюр Давлетшин. Тирбәлгән хисләрдән, иң матур төсләрдән, булганда яр якын күңелгә. Яр бит ул яшәрдә, яр бит ул яшәрдә, картайтмай кешене гомергә. Яр керһен күңелгә, һәм калһын гомергә, ярлайык биде матур ярларыма. Niндәй йөртеп, укылам һәм һөенеп, киләсәк кеше юлдардан. Яр керһен күңелгә, һәм калһын гомергә, ярлайык биде матур ярлардан. Niндәй йөртеп, укылам һәм һөенеп, киләсәк кеше юлдардан. Бетен нуры яктыртып, таухан ярама нур йыр дөньяга. Яр керһен күңелгә, һәм калһын гомергә, йырлайык биде матур йырларына. Niндәй йөртеп, укылам һәм һөенеп, киләсәк кеше юлдардан. Çişmeler ağışım, aldım beni yarama bol iter. Yürekler saklarda, en ağır saklarda, peşine kutkara yargıma. Yar kerhine күңелгән, hem kalhın gomerigen, yırlayık benim ağır yarlarıma. Niндәй йөртеп, укылам һәм һөенеп, киләсәк кеше юлдардан. Яр керһен күңелгә, һәм калһын гомергә, йырлайык биде матур ярларыма. Niндәй йөртеп, укылам һәм һөенеп, киләсәк кеше юлдардан. Niндәй йөртеп, укылам һәм һөенеп, киләсәк кеше юлдардан. Киләсәк кеше юлдардан. Афарин Флюр. Болларда. Рәхмәт. Безнең алыштыргысыз баянчы Әлфир Хасанов уйный да уйный, артистлар гына алышынып тора. Ә инде киләсе артистыбыз Сәлимә Гарифуллина.
Айрат Баязитов кебек талантларга район бай икәнен сез күрдегез. Әмма ләкин талантлар гына түгел, районның үзендә чыккан данлы җырлары да бар. Шуларның берсе Мәсем буенда.
Кадирден келер тагы. Егер сені билеп қойдым, кадирден келер тагы. Әзір итер итейім, дә тугыр итер итейім. Әзір итер итейім, дә тугыр итер итейім. Милі қара камзолымдың түймелері бір-біртін. Милі қара камзолымдың түймелері бір-біртін. Сылтыр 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 аты бейірге düşüp кетер. Сылтыр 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 аты бейірге düşüp кетер. Әзір итер итейім, дә тугыр итер итейім. Әзір итер итейім, дә тугыр итер итейім. Милі күрдәктер кейер, матур селтерләп тагы. Милли күрдәктер кейер, матур селтерләп тагы. Бөрья кыздары бәйтеп караһындар хокланып. Бөрья кыздары бәйтеп караһындар хокланып. Хәзер итәр итәйем, дә түгел итәр итәйем. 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 Сикәле кашмаларны алганбыз кейеп, кейеме бергә кумайып йөрибез бейеп. Хәзер итәр итәм, итәм, итәр итәр итәм. Хәзер итәр итәм, итәм, итәр итәр итәм. Эй, шулай, шулай, дiyemeyse bulmaşım. Ey, şulay, diyemeyse bulmaşım. Hadi literat idem, literat idem. Hadi literat idem, literat idem. Aldır şişme buydarına, güldür şişme buydarı. Aldır şişme buydarına, güldür şişme buydarı. Ut sesreti beyim yürü baynalar kıllar. Ut sesreti beyim yürü baynalar kıllar. Tu dirliterat idem. Tu dirliterat idem. Ut sesreti beyim yürü baynalar kıllar. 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 Килдек, күрдек, таныштык дип әйтү бик үк дөрес булмас. Килдек, үз күзләребез белән тырыш, уңган, җыр-моңга бай халыкны күреп куандык. Алар белән бергә җырлап, биеп, күңеләшеп, онытылмаслык бәйрәм ясадык. Дөресен әйткәндә, кайдасы да килми. Ә шулай да безгә юлга чыгарга вакыт. Беренче сәяхәт уңышлы булды. Һәм сез, хөрмәтле тамашачылар, моны үз күзләрегез белән күрдегез. Бу онытылмаслык очрашуны оештыруга зур мөмкинчелекләр биргән өчен район хакимияте башлыгы Шарипов Рөстәм Денислам улына һәм Бөрьян районының талантлы халкына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Беренче адымнарын яһаган матур моң илендә тапшырудың киләсәге өметле күренә. Әгәр сезнең якларда да талантлы җәүһәрләр бар икән, яисә үзегез музыкаль уен коралларында уйныйсыз, җырлыйсыз, биисез икән, ашыгыз. Безнең телефон номеры буенча шалтыратыгыз. Яисә Безнең официаль сайтка кереп, катнашучы заявкаһын тултырыгыз. Кем белә? бәлки киләсе сәяхәт нәкъ менә сезнең якларда булыр. Сезнең белән Гөлдәрия Гыйззәтуллина Һәм Марсель Мусавиров. Сау булыгыз. Хау булыгыз.